Мәгълүм ки, жер кешесе өчен табыну затларыннан иң әүвәл Аллаһ, икенче аның пәйгамбәре, өченче ана. Бар алардан соң гына башка бөекләр һәм мөгъҗизалар. Ана, син күргән белгән бөекләрнең иң бөеге. Адам баласы әнисенә үзен якты дөньяга исән имин китергәне өчен генә дә баш бәһәсе кадәр бурычлы. Үз баласын балигълыкка ирештерә алган ана Аллаһ каршында изгеләрнең изгесе санала. Изге Коръән Кәрим фани дөньядан соң барачак җәннәт капкасы да әниеңнең табаны астында дип искәртә. Әнием турында хикаят язу уе күңелемдә бер кайчанда кабынмады дип әйтә алмыйм. Булгалады. Ләкин бу гамәл бик кыяга үрмәләүче альпинист тәвәккәллеген сорый. Шүрләп яшәдем. Инде бүген әнисенең фани гомере чигенә якынлашкан улының әлеге кыяга карап башы әйләнә икән, моңа кемне гаеплисең? Чөнки аның күз алдында торган әнисенең шәхес бөеклеге еллар үтү белән һич тә кичерәйми һәм тоныкланмый. Бәлки һаман да зурая, калкулана, ачыла бара. Әлеге күренешне бәян итү өчен зур мәгънәле сүзләр, тасвирламалар табарга, җыеп әйткәндә чын талантлы прозаик осталыгы кирәктер. Шунлыктан автор әнисе кебек олуг тауның тулы ландшафтын бәян итү омтылышыннан ваз кичеп, ошбу күренешнең кайбер сыйфаты үзенчәлекләрен әйтеп китү белән шикләнергә ният кылды. Бу очракта әлеге алым хәзерге заман укучысын тизрәк канәгатьләндерер. Чөнки заманыбыз тирән классик картиналарны карамый, югары музыка әсәрләрен тыңламый. Аңа гап-гади клиплар кирәк. Мин үземне 2-3 яшьлек вакытымнан башланган мөһим вакыйгаларның шаһиты буларак хәтерлим. Мәсәлән, газиз әниемнең нурлы чырайын күреп уяну, аның аһәңле тавыш белән җырларын ишетү һәм, әлбәттә, йомшактан йомшак, ләкин дә көчле җылы кулларына күтәреп алып иркәләве ләззәтен тату. Иманым камил, моннан да яктыра һәм татлырак мизгелләр дөньяда булмый да торгандыр. Бураннарга кереп исән имен чыгам. Уйларымда булгач гел әнием дарьяларны үтәм. Кичәм исән имен күңелемдә булгач син, әнием. Әнием минем, ак канатым минем. Әнием минем, моң канатым минем. Чәчләреңнән сыйпым ерак-ераклардан, көмеш чәчләреңә кирәк мишәл, юлларыңны югалтмыйсың, ялгышмыйсың, ай кояшлы күңелеңә кирәк мишәм. Акыл белән, бәгырь белән тоям, әни, аңлашыла дип дәшә күңел, мин бит җиргә, әни, син китергән өлеш. Безне айырулар мөмкин түгел. Әнием минем, ак канатым минем, әнием минем, моң канатым минем. Син миңа ал нурың таңнарынан, жиғансың син миңа бар гелен даланы. Биргәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтең җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеңның гөл бакча, назлы җил сулышың,
Әнкәем алтыным, сиңа дип үзләдем дөньяның асылын. Ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уянын гөл бакча, назлы җил сулышым. Инде бой җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларым күзеңнән таныймын. Син миңа ал нурың таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың. Биргәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтең җырымда чагыла. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларым күзеңнән таныймын. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларым күзеңнән таныймын. Күз алдыма әниемнең кайнап торган энергиялы яшь вакыты ешрак килә. Җәйнең тәмуг утлы шелләләрендә колхозның ерак кырыена ике баласын, берсен арбада, берсен җитәкләп алып барып, бушлайга көн-төн эшләп, ачлы-туклы тамак белән 30 көнлек уразаның һәр 17 сәгатен хыянәтсез сабырлык белән үткәрә алган, ояусыз сугыш елларында киләчәккә өмет тунын сүндермичә яшәргә, шул ук вакытта кайгы-хәсрәт диңгезенә баткан иптәшләренә, солдатка хатыннарга мораль ярдәм күрсәтергә сәләтле һәм чиксез батыр йөрәкле газиз әнием сурәте мине җирдәге соңгы адымыма кадәр озатып барачак. Әниемнең иң калку сыйфатларының берсе искиткеч камил акыл иде. Каян килгәндер ул? Юкса абыстайга 3 ай укырга йөреп, әзмәз гарәп графикасын, дин нигезләрен өйрәнеп өлгергән кыз баланы сөекләнәсе Таһирә ханым укуыннан туктата. Имеш, хатын кызга күп уку кирәкми. Әбигә үпкәсен әнием гомерем буена саклады. 7 класс кына белемем булса да тизәк түкмәс идем ди торган иде. Кара эшнең җәмгыятьтәге урынын искәртеп. Улым, диде ул миңа, булдыр алсаң, тәре таккан чуқы, әләмәтрәкләрне муеныңа атландырма. Әлбәттә, бу сүзе дин сату турында түгел, җәмгыять баскычында түбән калмаска өндәү иде. Татар сөйләм телен көн күрештә әниемнән дә югары кимәлдә куллана белүче укымышларны очратканым булмады дисәм, һич ялгышмам.
Оның әйткән һәр сүзе я гыйбәрә, я табышмак, я афоризм булып яңгырады. Полемикада оны авылда укытучы ханымнар җиңә алмады. Кайбер ир ораторларны да тиешле урыннарына утырта билде ул. Сүзнең үлчәү чамасына бик сизгер иде. Күп сөйләшмәде, иратлар әңгәмәсен кулай күрде. Хатын-кызларның мәгънәсез җыелышларын яратмады. Сүз бузау имезә, бузау хатын кыйната дияр иде. Күңеленә ятышлы сердәшләре 5-6 кешедән артмагандыр. Кешенең кемлеген аның сүз башыннан ук таныды һәм бу мәсьәләдә бер кайчан да ялгышмады. Байлык фәлән теләмәде безгә. Кичерсәк тә гәрчә кыенчак, тел ачкышы тели идәнкәй берәребез юлга җыенсак. Җаныбызга салып шул ачкышны сәфәрләргә киттек идән без. Серле ачкыш булган икән лә ул, адашмадык дисәм нидән без. Ачып кирдек күпме күңелләрне, сирен билдек күпме бикләрнең бәхетсезгә әйләнгәнен күрдек туган телен үги иткәннең. Игелеген кабул итмәсләр күп, безеңә кайтыр сыман ук атсаң. Гасырлардан күчә килгән бу ачкышны әгәр югалтсаң, тел ачкышы телидән кәй, бүтән тагын нәрсә теләсен, туган телем. Белгән бит ул минем ни кылсам да сиңа киләсем. Байлыгымның олылыгын тоеп, ышанып керәм якты көнемә, дәверләрне ачар ачкычым бар, рәхмәт яусын туган телемә. Басып кір шайқиман, яр буйында қазлар тауышы. Бала шақта барда қала екен, үскәш күбрәк екен сағышы. Үскәш күбрәк екен сағышы. Ауалымның күлләре, искә қала мәнкәм сүзләрен. Бу тормышның әремнәре үзір балам бәгірләрне, үскәндә білсин қадірләрен. Әші тормыш әремнәре үзәк балам бәгірләрне, білігіз үскәндә қадірләрен. Шиләкләрне тутырып сулар асақ, бәхет тулы булыр дейдек. Авылыма кайтып суга барсам, шиләкләрем тулырлар кебек. Шиләкләрем тулырлар кебек. Авылымның күлләре, искә кала мәнкәм сүзләрен. Бу тормышның әремнәре үзір балам бәгірләрне, үскәндә білсин қадірләрен. Әші тормыш әремнәре үзәк балам бәгірләрне, білігіз үскәндә қадірләрен. Шиләкләрем, яр буйында мине көтәдер. Балалыкның татлы минутлары, авыр чакта искә төшәгел. Авыр чакта искә төшәгел. Авалымның күлләре, искә кала мәнкәм сүзләрен. Бу тормышның әремнәре үзір балам бәгірләрне, үскәндә білсин қадірләрен. Әші тормыш әремнәре үзәк балам бәгірләрне, білігіз үскәндә қадірләрен. Авалымның күлләре, искә кала мәнкәм сүзләрен. Бу тормышның әремнәре үзір балам бәгірләрне, үскәндә білсин қадірләрен. Әші
Кеше тормыш шәрімләре Үзә балам бәғірләріне Білгіз үскәндә қадірләрін Білгіз үскәндә қадірләрін Білгіз үскәндә қадірләрін Білгіз үскәндә қадірләрін Әнкейімнің қара шәші бар еді, шулпы таққан тылымнары бар еді. Шулпы шылтыр-шылтыр шыңладың, бәхет тауышын шул шақта тыңладым. Әнкейімнің қара шәлі есімді, бизеклерін ұнытмадым бірсінде. Буранларда жылытты икебізні, бәхетлер дедік біз өзімізні. Туған йортқа қайтам нұрлы ертеде, әнкей шөлін юып үлген кертәге. Шул шоқлары бүдірәләніп торалған, әшәл өзі құяштамы ағарған. Оқ яулығын бәйлеген дә башына оп-оқ шешлі әнкей келе қаршыма. Келе, узған неше қыш, неше жәйім, соғышларыңны жанға сал, әнкейім. Ауырлықларынан ауып кетерсің, ауырлықны менім жаным көтерсін. Шол шешлері, деңгіздегі дауыллар, йөрәге сау, миңанда яшәү бар. Шыңлы шулпы, қайтамы болашақлар, минде дауыл қышқыра, вақшарлықлар. Қышқыралар, келешекке, үткенге, ышанмайлар, қауышу бар икенге.
Дистәләрне кушып дистәләргә, сүтәсең син гомер йомгагын. Һәр кем өчен маяк булыр иде әнкәй синең үткән елларың. Тормыш кичкән чакта сабыр булдың, сыгылмадың җилдә, давылда, түземлеген күреп сыкланмыйча калган кеше бармы авылда? Үзең уңган, үзең кешелекле, шуңа күрә орта хөрмәтең, сиңа карап төшендек без әнкәй яшәү серен, гомер кыйммәтен. Тик бер генә безгә яшәү язган, тик бер генә яшәү мизгеле. Без бәхетле булыр идек әнкәй, яши алсак синең шикелле. Şişmeden canlarga üter köy aldın. Şul keynin nurun şişmeler mağın benim көңеліме saldın. Күчмә кышlarda yaşıp taralып, жылы куышлар izledik. Әнием минем biz bir adaşıp, jırının bitkənin sizmədik. Күчмә кышlarda yaşıp taralıb, жылы kuşlar izledik. Kişirən kəyim biz bir adaşıp, jırının bitkənin sizmədik. Şişmeden yaşlıkның sırrın almadın. Kaygılar көріп bizni saqlawın, sыңарып тынау аңладым. Күчмә кышlarda yaşıp taralып, жылы kuşlar izledik. Әнием минем biz bir adaşıp, jırının bitkənin sizmədik. Күчмә kışlarda yaşıp taralıb, жылы kuşlar izledik. Kişirən kəyim biz bir adaşıp, ömrün ötkənin sizmədik. Әнием, исәнме? Гафу ит мине. Мин сиңа күпме кайгылар китердем. Синең кадереңне белмәдем. Синнән дә якын кешем юк минем. Ишетәсеңме, әнием? Мин сине шундый яратам. Әнием минем шишмәдән алган җырыңны һаман көйләрмен. Сагынуымны, зарыгуымны моңлы җырларда сөйләрмен. Күчмә кышlarda yaşıp taralып, жылы kuşlar izledik. Әнием минем biz bir adaşıp, jırının bitkənin sizmədik. Күчмә kışlarda yaşıp taralıb, жылы kuşlar izledik. Kişirən kəyim biz bir adaşıp, jırının bitkənin sizmədik.
Безгә, ягъни балаларына, дөньяга аяк караш сеңдерергә тырышты. Дөньяның фанилыгын аңлатты. Дөнья ахирет өчен яхшы гамәлләрне тормыш мисалларында күрсәтеп, безне арышмыйча, рәнҗетмичә, олуг педагогик такт белән тәрбия чараларын үткәрде. Әлбәттә, кирәге чагында сыртка тамызып алудан да читләшмәде. Аның бер генә катгый гамәле дә балаларында ризасызлык уятмады. Дөрес кабул ителде. Әниебезнең тәртәсе зиректән, логикасы кырыштан булды. Авыл халкы арасында да әниебезнең абруе зур иде. Киңәш сорап килүчеләр арасында олысы да, кешесе дә, хатыннар да, ирләр дә була иде. Ул сер саклый белде. Ир кешенең эчендә йөрләгән ат ятыр дияр иде. Үзенең хатын-кыз җисеменә кинаялап. Әниемнең улы баласы буларак, миңа мөнәсәбәте дә җылырак шикелле тоела иде. Моны аның якынрак ахирет дусларыннан да ишеткәнем бар. Улым Ибраһим, диде ул бер мәлдә, син минем артымнан ук ияреп барасың. Безнең яшьләр арасы 25 ел гына. Бу сүзләрнең мәгънәсенә мин соңрак төшендем. Әлбәттә, әнием мине яраткан. Миннән зур эшләр көткән, нәрсәгәдер пошынган, минем өчен нигәдер борчылган. Гомерем буена йөрәгемдә әниемә карата шиксез рәхмәт хис яшәде. Аның исеме белән яшерен горурландым. Ул турыда үзенә әйткәнем булмады, кыюлыгым җитмәде. Сүземне әниемне югалтканнан соң язылган шигъри юлларым белән тәмамлыйм. Газиз әнкәй, хафа ятып киттең, ә мин ахмак бүген аңладым, син дигәнчә яши алмадым, син дигәнчә була алмадым. Ана күңеле диңгез, бар да сыя, борчуларда шатлык барсы да, синишле язлар, якты җәйләр, көзе кышы, моңы, зары да. Дулкынлана диңгез, баласының борчуларын күрсә хафадан, баласына гомер, тәүфик сорап яши ана һәр көн Алладан. Балалары шатлык бүләк итсә, йөрәгенә сыймый сөенеч, яшәтәсе иде әниләрне, китермичә һич тә киенеш. Әнкәй төшән жыя, җиләкләргә сирәк күрелә. Ераклардан куйрык булып килә, тау артында кояш сүрелә. Ашыкма, әнкәй, ашыкма, сибәләрдәй яңгыр тиз үтәр. Кайгыларны җил таратыр, гомер тылымнарын көн сүтәр. Ашыкма, әнкәй, ашыкма. Җырлый, җырлый, әнкәй төшән жыя, үлән арасында җиләкләр. Күңелендә аның саф тойгылар, йөрәгендә изге теләкләр. Ашыкма, әнкәй, ашыкма, сибәләрдәй яңгыр тиз үтәр. Булып кайгыларны җил таратыр, гомер тылымнарын көн сүтәр.
Aşıkma Ənkəy, aşıkma. Bulut uzak buyurmadı, Jäygi jiller alıp gittiler. Tıl hatından yaşlı girdeleri bir artlık tizilip öttiler. Aşıkma Ənkəy, aşıkma, Sibelerde yağmur tiz üter. Bulut kaygılarını jil taratır. Ömür tılımlarım gün süter. Aşıkma Ənkəy, aşıkma. Aşıkma Ənkəy, aşıkma, Sibelerde yağmur tiz üter. Bulut kaygılarını jil taratır. Ömür tılımlarım gün süter. Aşıkma Ənkəy, aşıkma. Hürmetli radyo tыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Әнием турында» исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Сөләйман, Харрас Әйүп, Әлфия Сиддиқова, Рәшид Әхмәтҗанов шигырьләре кулланылды. Һәм Сөембикә журналыннан Ибраһим Биектаулы әсәре алынды. Ә инде музыкаль яктан Ринат Ибраһимов башкаруындагы «Әниемә» исемле җыр, Флорида Исмәгыйлова башкаруындагы «Әнкәем» сүзләре, Миләүшә Галина башкаруындагы «Әнкәемнең мамык шәле», Гүзәлия башкаруындагы «Әниемә» исемле җыр һәм дә Равил Галиев башкаруындагы «Ашыкма Әнкәй» исемле җырлары бизәде.